Язлар алып килде җиргә Тукайны. Язлар алып китте. Мирас булып туган тел калды. Шүрәлесе калды, суанасы. Телен сөйгәннәрнең күңеленә киртәләрсез алар юл алды. Әле тагы бик күп энҗе калды. Бик кадерләп саклап яшәрлек. Ул энҗеләр нуры күп елларга, гасырларга әле җитәрлек. Бәйрәм бүген диеп кили барча халык, юксынса да олуг шагыйрьне. Тик тел сөйгәннәр азая шул җирдә, шул хакыйкать телә күңелне. Ә бит безгә телне саклыйк диеп мәйдан җыю һич тә кирәкми. Кирәк түгел үгет, нәсихәт. Җитә бары сабый чагыбызда әнкәйләрдән матур бишек җыры, әпкәйләрдән кичке хикәят. Телебезгә булган мәхәббәтнең алтын орлыклары алар кулында. Алар аша тапшырыла бары тел байлыгы ерак буынга. Зур сөенеч булыр иде оныкларың килсә әгәр әбием диеп. Бишек җырын кабат яңартырсың, үз сабыеңа киләгән кебек. Язлар алып килде җиргә Тукайны. Язлар алып китте. Юк, китмәде, калды күңелдә. Бәхет дияр идем чын ихластан, әгәр җиткерә алсам оныкларга затлы мирас туган телне дә.